Раз, пиши. Два. Два, три. Максим Бурханов быел гына мәктәпне тәмамлаган. Абыйсы хәрби. Аннан үрнәк алып, Максим да тормышын армия белән бәйләргә тели. Военные всегда... Хәрбиләргә һәр кайда хөрмәт белән карыйлар. Тырышып әзерләндем. Монда бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре дә, физик әзерлек тә бик мөһим. Быел Россиянең хәрби югары уку йортларына укырга керү өчен Татарстанның 1000нән артык егет һәм кызы документ тапшырган. Коронавирус сәбәпле аларны сайлап алу һәр төбәкнең үзендә башкарыла. Абитуриентларга чит җирләргә чыгып йөрүсе юк. Сынауларны махсус белгечләр үткәрә. Правильный вариант ответа здесь в клеточках отмечаем крестик. Иң элек барлык абитуриентлар да интеллект дәрәҗәсен ачыклый торган тест үтә. Анда 1000гә якын сорау. Егет-кызлар бу биремне 4 сәгатькә якын башкарды. Мондай заданиялар авыр түгел. Озак эзләнмәдем. Бер көн кирәк булды миңа аның өчен. Сынау биргән 150 егет һәм кыз яшь армиячеләрнең Татарстандагы штабына йөрүчеләр. Желательно побольше бы. Оларның күбрәк булуын телибез әлбәттә. Кай вакыт яшь буынга хәрби һөнәрләрнең дәрәҗәсе турында аңлатып та бетерә алмыйбыздыр. Шулай да киләләр. Быел араларында 10 кыз да бар. Минем файдалы буласы килә үзебезнең туган илебезгә. Рузилә Хафизетдинова хәрби табиб булырга хыяллана. Йөгерү иң авыр сынауларның берсе ди. Әзерләнергә бик авыр булды. Физическая подготовкага, тестларга әзерләнү, әле ЕГЭ дә бирергә кирәк иде. Шын хәрбиләр теләсә нинди сынауларга әзер булырга тиеш. Егет-кызлар йөзү буенча да нормативлар тапшыра. Дистанция озынлыгы 100 метр. Оборона министрлыгының Россиядә 35 югары уку йорты бар. Аларда абитуриентларның бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәсе белән бергә шәхси уңышлары да исәпкә алына. Вы знаете прекрасно, как... Хәрбиләргә һәркем хөрмәт белән карый. Курсантлар өчен барлык югары уку йортларында да яхшы шартлар тудырылган. Яшьләрне көтеп калабыз. 250 егет һәм кыз барлык сынауларны да узган инде. Аларны сайлап алу 20 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Ә хәрби югары уку йортларында укулар план буенча 1 сентябрьдә башланыр дип көтелә. Илгиз Шәкүров, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.